Исәнмесез, кадерле дуслар, микрофонда Артур Галимҗанов, һәм бүген без Шүрәле турында сөйләшербез. Ни өчен мин бу тема белән кызыксындым? Шулай дисәгез, чөнки монда беләсезме, андый бер парадокс килеп чыга. Бер яктан караганда, без барыбыз да балачактан ук Шүрәле турында бик яхшы беләбез. Тукайның әсәре аша бу персонаж ул бик популяр, безнең мәдәнияттә ул киң таралган. Әмма икенче яктан, менә Тукайның әсәреннән тыш, без нәрсәдә булса беләбезме Шүрәле турында? Гомумән, фәнни күзлегеннән караганда, кем ул Шүрәле, нәрсә ул, каян килеп чыккан, нидер прототип бармы, юкмы, нидер менә чыңбарлык белән бәйләнеш бармы, юкмы, вот андый сорауларга без дөресен әйткәндә бер ни дә җавап бирә белмибез. Шуңа күрә менә бу дәресен дә үткәрергә булдым мин. Һәм беләсезме, менә мәгълүмат җыя башлагач, андый бик кызык фикергә килдем. Гомумән, бу Шүрәле исемле персонаж, аны уникаль бер персонаж инде дип әйтеп була гомумән. Чөнки беләсезме, әгәр дә без бүтән ниндидер әкият персонажларын алабыз икән, шул ук Су анасы, Убыр, Албасты, Өй иясе һәм башкалар, алар барысы да гомум төрки персонажлар. Алар Якутиядә дә бар, анда Азәрбайҗан, Төркиядә. Әлбәттә, һәр яктан да ниндидер үзенчәлекләре бар инде. Әмма гомумән бу персонажлар алар киң таралган. Шүрәле турында алай әйтеп булмый. Ул күбрәк менә безнең якларда Идел һәм Урал тирәсендә таралган. Шуны ничек аңлап була? Бәлки ул ниндидер бүтән мәдәнияттән алынган персонаждыр. Бик үк алай килеп чыкмый. Чөнки мәсәлән, фин-угыр халыкларының мифологиясын карасак, анда Шүрәлегә охшаш андый персонажлар юк икән, эзләп табып булмады. Шул ук вакытта, мәсәлән, славяно-рус мифологиясендә анда Леший бар дип беләбез, әмма аның тасвирлавы, бүтән бәйле хикәяләре бөтенләй икенче төрле. Ул шуңара да бәйле түгел ул. Инде менә гарәп, фарсы мифологиясын карасаң, анда да инде андый җеннәр, рухлар, алар икенче төрле. Шулай итеп, менә якын тирәдә Шүрәленең ниндидер андый тугандаш персонажлар юк. Әмма менә аның, беләсезме, тасвирлауына карасак, мондагы менә безнең табигать белән дә бәйле булмый. Ул инде аю, бүре, пушы кебек хайваннар белән дә бәйле түгел. Һәм алдан ук әйтә алам, ул ерактан килгән персонаж, андый экзотик илдән дип әйтә алам. Нинди илдән, бу дәрестә без сезнең белән аңларбыз. Хәзер менә алга таба барсак, менә сул якта менә Простоквашино дигән мультфильмнан бер кадр китерәсем килә. Исегезгә төшерәм, анда баш герой дядя Федор әти-әнисенә хат яза үз хәлләре турында. Һәм шул хатка аның писәләре, этләре дә бер-ике сүз кушып язганнар. Һәм нәтиҗәдә әтинеләре шул хатны укып, имеш, улларын җоннары коела, койрыгы төшеп кала дип шуларак беләләр. Шуның белән мин нәрсә әйтмәкче булам? Менә әкияттәге персонажлар, алар еш кына андый комбинатив була. Нидер андый комбинация итеп аны әйтеп була. Нидер элементлардан тора торган. Һәм менә безнең Шүрәледә бу да персонаж, ул бер андый комбинация. Һәм аның компонентлары нинди? Беренчедән, әлбәттә, аның нидер исеме бар. Шүрәле дигән сүз ул каяндыр килеп чыккан бит, бу бер андый бер юнәлеш. Икенчесе, әлбәттә, бу персонажның нидер тасвирлавы бар. Тышкы кыяфәте, без беләбез инде, аның кәкре аяклары бар, озын бармаклары, маңгаенда мөгез һәм башкалар. Һәм өченче компонент,
Бу Шүрәле белән бәйле хикәяләр. Анда алдан ук алып сөйләп киттем. Габдулла Тукай ул бер генә андый бер сюжет китергән халык фольклорында. Анда тагын берничә хикәяләр бар Шүрәле белән бәйле. Сизәсең дә тема андый бик гади түгел. Аны бер җөмлә белән ничектер аңлатып булмый. Шуңа күрә безгә төрле фәннәр белән дә кулланырга кирәк булыр. Мәсәлән, лингвистика, филология белән, анда фольклористика, психология, шуннан тыш антропология, тарих, археология, уфология да, бик фән түгел инде, әмма ансы да кирәк безгә. Һәм шулай ук әлбәттә биология, экология кебек фәннәр дә кирәк булыр. Хәзер инде без менә Габдулла Тукайның әсәренә дә күчәбез, һәм менә безгә нәрсә монда кызык. Бу әсәрдә андый сәер урыннары да әз түгел. Беренчедән, җегет урманга төнгә таба бара. Әйдәгез уйлап карыйк, хәзерге көндә нормаль кеше анда җилә, гөмбә җыям дип төнләп барамы? Юк, әлбәттә, әмма менә Габдулла Тукайның шул җегет исемле персонаж нишләптер бара. Шуны ничек исбатлап була? Бәлки шул җегет кемнәндер качып йөри. Мәсәлән, шул военкоматтан. Ул бит хәзерге заман күренеш түгел, ул элек тә булган нәрсә. Шул Габдулла Тукай үзе дә армиядан качып йөргән. Бәлки шулайдыр, бәлки нидер бүтән сәбәпләр булгандыр. Әмма менә фольклористика фәне күзлегеннән бу күренешне ничек аңлатып була? Җегет ул менә махсус урманга төнгә таба бара. Ни өчен? Ниндидер бер зур хайванны җиңеп үз батырлыгын исбатлар өчен. Бәлки бу әкиятнең ниндидер борынгы версиясында җегет ул ниндидер аю, бүре белән көрәшкән булгандыр. Хәзер икенче менә андый сәерлек, җегет ул ялгыз бара. Бу пункт ул беренче пункттан килеп чыга торган нәрсә инде. Чөнки әгәр дә менә шул җегет үз батырлыгын исбатларга тели икән, ул әлбәттә бер үзе генә барга тиеш. Чөнки анда берничә кеше барса, ул батырлык булмый инде, ул бандитизм, браконьерство дип әйтеп була инде. Әмма монда тагы бер аспект бар. Җегет үзен белән этне алмый. Монда әйтеп киттек, татар фольклоры буенча Шүрәле эттән курка икән. Димәк, шул җегет ул этне махсус алмый, Шүрәле белән күрешер өчен. Хәзер өченче пункт. Җегетнең кулында балта бар, пычкысы юк. Анысы да бер мәгълүмат. Үзегез инде рәсеменә карап әйтә аласыз инде. Һәр көндә менә шулай балта белән беркем дә урман кесми инде. Әлбәттә, шул бензин пычкы кулланыла. Пычкы ул кулланышка кайчан кергән? Шундый сорау сорыйсы килә. Һәм тарихка эндәшсәк, төгәл җавап биреп була. 1701 елда Петр I патшасы буйрыгы буенча урманны балта белән түгел, пычкы белән кисәргә кирәк. Шуны ничек аңлап була? Менә пычкыны кешеләр борынгы заманнарда да белгәннәр. Әмма мин аңлаганча, тимерне яхшы итеп эшкәртә белмәгәннәр. Шуңа күрә пычкы ул ешкыны сынып китә иде, аны кулланырга җайсыз булган. Бәлки Петр патшасы Ауропага барып, металл эшкәртү өчен ниндидер технологиясын китергән дә. Дәүләт тарафыннан яхшы сыйфатлы пычкы ясый башлаганнар, бәлки шуның белән бу боерык та бәйле. Шулай итеп, Тукайның әсәрендә җегет дигән персонаж ул 18нче гасырга кадәр булган бер андый персонаж дип әйтеп була. Дүртенчесе, җегет Шүрәлегә Былтыр дигән исемен әйтә. Әмма без бу эпизодны дөрес аңлыйбызмы, юкмы? Бәлки ул Шүрәлне алдамагандыр. Чөнки, хәзерге көндә белмим, татарларда бармы кушамат бирү күренеше. Әмма менә Себер халыкларының
Мәсәлән, гаиләдә яңа бала туса, аңа ике исем бирәләр. Берсе рәсми исем, ул паспортта языла торган, ә икенчесе кушамат. Нидер андый рухлар тимәсен өчен. Һәм менә бишенчесе, җегетнең аты Шүрәледән курыкмый. Менә әйдәгез уйлап карыйк, чынлап та. Төн уртасында җегет урман кисеп йөри, аның янында аты тора. Урманнан нидер куркыныч хайван килеп чыга. Ат бит ул ничектер кешнәп, куркып китәргә тиеш. Әмма Тукай берни язмый ат турында. Ничектер тып-тыныч кына тора. Шуны ничек аңлап була? Димәк, шул ат ул соңрак кушылып китте. Бу әкияткә, менә борынгырак версиядә, димәк, җегет атсыз барган. Һәм менә гомумән фольклористика фәне турында берничә сүз әйтеп киттек. Совет чорында Ленинград шәһәрендә Владимир Яковлевич Проб исемле андый дөньяга танылган бер галим яшәгән. Һәм ул нәрсә менә ясаган? Гомумән менә дөнья күләмендә булган әкиятләргә анализ ясап, аларның нидер бер уртаклык эзләгән. Әкиятның структурасы турында андый бер фәнни теория язган. Һәм менә фикеренчә, менә бөтен әкиятләрнең структурасы ул охшаш. Әкиятның баш герое ул нидер бала була, яшүсмер. Һәм әкият дәвамында нидер сынаулар аша уза да, һәм нәтиҗәдә ул олы кеше булып китә. Һәм гомумән бу күренеш фәндә ул инициация дип атала. Һәм шул инициация ул менә борынгы заманнардан калган бер күренеш. Ул ничек булган? Мәсәлән, нидер авылда нидер яшь кеше үз батырлыгын исбатларга тели икән, аны кайдыр анда урманга җибәрәләр. Һәм ул нидер андай аю кебек зур хайванны җиңсә, димәк, ул андый батыр, олы кеше буларак, аны шулай таныйлар. Хәзерге көндә, андый күренеш ул кайдыр менә Африкада сакланган, анда тимсах, арыслан белән көрәшеп йөриләр инде яшь кешеләр. Бәлки аның формасы үзгәрә. Безнең менә мәдәнияттә бәлки менә диплом яклау, ансын андый инициация дип әйтеп буладыр. Әмма менә шул фольклористика фәнне ул күбрәк әкиятның эчтәлегенә игътибар итә һәм әкият ничектер чынбарлык белән, андый тарих белән бәйләми. Шуңа күрә менә фольклористика фәнне ул безгә Шүрәленең чыгышы турында бик үк андый тулы мәгълүмат бирми. Шуңа күрә менә безгә алга таба барырга кирәк. Һәм тагы кызык бер мәгълүмат килеп чыкты. Гомумән, кем Шүрәле турында иң беренче андый мәгълүмат китергән кеше дисәгез, ул татар кешесе түгел икән, хәтта ниндидер рус миссионеры да түгел, чит ил кешесе. Бу кешенең исеме Габор Балинт. Ул милләте буенча мажар кешесе, Венгриядән килгән, дөресрәк Австро-Венгрия дәүләтеннән. Ни өчен шулай? Чөнки мажар теле ул Ауропаның телләре белән кардаш түгел, ул фин-угыр телләренә кардаш тел. Һәм менә 19 гасырда мажар интеллигентлары шул сорау белән кызыксына башладылар. Каян аларның халыклары килеп чыкканы турында мәгълүмат җыя башлаганнар. Һәм менә берничә кеше, алар менә Россиягә килгәннәр, шулар арасында Габор Балинт исемле кеше. 1870 елда ул Казан шәһәренә килә. Монда торып татар телен өйрәнә һәм Казан тирәсендә йөреп төрле әкиятләр, риваятләр, анда фольклор җыя башлый. Һәм аннары үз туган якларына кайтып, Будапешт шәһәрендә 1875 елда
Казан татарларының тел белеме дигән китабын чыгара. Һәм бу китапны интернетта эзләп табарга да була икән, бар ул. Китапның төп теле маҗар теле, әлбәттә, әмма менә шунысы кызык, анда оригинал телендә, ягъни менә татар телендә дә кайсы берсе әкиятләрдә китерелгән. Ну, хәрефләре буенча монда күрәсең дә латин хәрефләре. Һәм менә шуңа күрә, менә без хәзерге көндә бернинди дә тәрҗемәсез татар телендә Шүрәле турында иң беренче андый язуларны укый алабыз сезнең белән. Менә бу шул өзек инде. Монда күрәсе ул кыска гына булса да. Әмма без аны менә укып чыгабыз. Шүрәле хикәясе. Шүрәле була урманда. Ул күбесенчә кеше булып йөри. Кешене күрсә, ул аңар әйтә, агай, әйдә, кытык уйныйк ди. Әгәр дә кеше аңар каршы җавап таба алмаса, ул аны кытыклап үтерә. Аннары тагы Шүрәлегә әйбер белән сугарга да ярамый. Шуңа күрә Шүрәленең каны акса, канының һәрбер тамчысыннан бүтән Шүрәле булыр. Шүрәлеләр бай булып үзләрен җиңгән кешегә акча бирәләр. Аларга туры килгән кеше бик хәйләкәр булып гамәл табып китмәсә, котыла алмый. Шүрәле юкка да чыга ала. Кайчагында кеше янына күренмәй килеп, янына килеп җиткәч кенә кеше була. Шүрәле үзе акыллы түгел, хәйләле дә түгел, ул хәйләсен бер дә аңламый, шуңа күрә аннан качуы бик асат. Ну, гомумән без монда нәрсә әйтә алабыз? Менә шул Габор Балинт китергән сюжетлары, әйме ул Тукайның сюжетыннан аерыла. Һәм менә монда дөресен әйткәндә бу бер винегрет килеп чыга инде, чөнки монда албасы да, суанасы белән бәйле сюжетлар күп. Менә хәзер тагы 5 ел узгач, инде менә 1880 елда Каюм Насыйри татар фольклоры буенча үз мәкаләсен чыгара. Һәм менә без бу мәкаләдә инде таныш сюжетны күрәбез һәм әйтеп китик, менә Тукай нәкъ шул мәкаләне укып үз әсәрендә яза. Ну, дөресен әйткәндә, Тукай бала чагында да бу хикәяне ишеткән. Шуңа күрә менә Каюм Насыйри ул аны ничек әйтим инде исенә китергән генә. Так, хәзер менә бераз бүтән чыганаклар турында да әйтеп китим. Менә 100 ел элек Яков Коблов исемле бер рус миссионерның «Мифология казанских татар» дигән яхшы гына бер китап чыккан. Анда да кызык әйберләр күп. 1990 елларда Галимҗан Гилмановның бик яхшы гына бер китабы «Татар мифлары» дигән, әйме. Анда яхшы гына аңлатмалар да бар. Һәм 2000 елда Сәлим Гыйләҗетдинов андый татар халкы риваyaтлары һәм легендалары дигән китабы чыккан. Һәм менә бу китаплар белән кулланып бик күп нәрсә белә алабыз без Шүрәле турында. Хәзер инде без Шүрәле белән бәйле хикәяләр турында бераз сөйләшербез. Дөресен әйткәндә, әйме менә Шүрәле белән бәйле 3 андый классик хикәя бар дип әйтергә буладыр. Беренчесе ул Габдулла Тукайның әсәрендә булган бармак кыстыру белән бәйле хикәясе. Икенчесе нидер су имеш елга белән бәйле хикәясе бар. Әйме имеш менә Шүрәле судан курка икән. Һәм әгәр дә менә сезгә урман эчендә Шүрәле очраган икән, су янына барырга кирәк.
Нидер игеш, я кечкенә елга янына, шул судан сикерәсез дә, шүрәле икенче ярда кала да, сикерүгә курка икән һәм менә сораша башлый, су каян башлана дип, ну, аның чишмәсен кая дип. Әмма ул акыллы түгел, шуңа күрә менә суның аккан ягына күрсәтәсез дә һәм ул шунда китә дә сезнең артыннан бара алмый икән. Вот, андый менә бер хикәя бар. Һәм тагы бер популяр хикәя, ул атлар белән бәйле. Имеш, менә шүрәле атлар ярата һәм төнлә ат өстенә утыра да һәм төне буе атка утырып йөри икән. Һәм ат иртән иртүк андый арып беткән була икән. Шуңа күрә менә борынгы заманнарда кешеләр атның аркасын сумала белән сылаганнар да, шүрәле шуңара җабышып киткән дә һәм шулай итеп шүрәлене тотканнар да, аны ничектер анда кыйнап, үтереп аның белән көрәшкәннәр икән. Андый бу менә 3 хикәя, әйме бармак кыстыру, иңеш аша сикерү һәм ат урлау. Бу андый классик, иң андый татар фольклорына хас 3 хикәя дип әйтеп була. Әмма шуннан тыш бүтән хикәяләр дә бар икән. Мәсәлән, төнге очрашу дигән бер хикәя бар. Имеш, менә бер җегет урманда, ну, урманда бер үзе калган да, агач өстенә менгән шүрәледән качып. Шүрәле шул агач өстенә килгән дә, чабатасын ямый башлаган. Монда сизәсез инде, чабатасы ул ниндидер бүтән операдан кергән инде бер сюжет. Җегет җыгылып төшә дә шүрәленең башына һәм алар икесе дә ике төрле якка бер-берсеннән куркып качалар. Ну, бу гомумән бәлки нидер рус әкиятеннән калька дип әйтеп буладыр, һәм тагы бер андый сәер бер хикәя, Таз белән Шүрәле дип атала. Монда әйтеп китик, Таз кеше ул анда лишай чесотка белән авырган кеше инде, аның тәне гел кычыта. Һәм монда игътибар итсәгез, шул хикәя башында ук кызык бер әйбер язылган. Элек заманда утынны балта белән генә кискәннәр, пычкы булмаган ди. Менә без тагы шул пычкы һәм балта мәсьәләсенә кайтабыз. Һәм шул Таз кеше Шүрәле белән, ну, нидер анда агач бүрәнә кисә башлыйлар. Ул гомумән бу хикәягә 3 гасырдан артык түгел. Шуны төгәл әйтә алабыз. Һәм аннары шул Таз кеше Шүрәле белән уен уйнарга булды. Әйдә тәннәрне кашып карыйк дип әйтә. Шүрәле Тазның аркасын кашый башлый да, әмма Таз кешесе берни сизми, кычытуы бетмәде дип әйтә. Һәм Шүрәленең аркасын кашып алырга булды да, Таз кеше бер тактага берничә үткен кадап кагып тарма кебек итеп эшләгән дә ди. Шул Шүрәленең җилкәсенә куеп, түбән таба тартып төшерә икән ди. Ахыры Шүрәле авыртканга чыдай алмый торып качкан ди. Менә шундый бер кызык хикәя. Әмма анысы да белмим инде. Бәлки нидер аерым кешенең фантазиясы булганмы, бәлки шулай ук рус нидер әкиятеннән калькадыр. Ну, гомумән шул төнге очрашу һәм Таз белән Шүрәле дигән хикәяләр, бу нидер яңа хикәяләр, халык фольклорына бик хас түгел инде. Бер яктан караганда нормаль күренеш, димәк хикәя исән, шул үлеп бетмәгән. Шуңа күрә һәр көндә дә ниндидер яңа сюжет килеп чыкса, Шүрәле белән бәйле, монда бер ниндидер куркыныч нәрсә юк дип уйлыйм. Шулай ук хикәяләрдән тыш халык ышанулары да бар Шүрәле белән бәйле.
Һәм менә бу ышанулар буенча шүрәлеләрнең тагы бер кызык ягы бар. Аларның култык астында тишек бар. Ул тишек аша аның бөтен эчке әгъзалары күренеп тора. Һәм менә ул тишеккә таяк яки бармак тыксаң, шүрәле үлә ди. Гомумән, беләсеңме, ул нәрсәгә охшаш? Бәлки, ну, ниндидер кошның канатына. Вот шундыйрак миңа күренә ул. Бу ышану шүрәленең бармаклары белән дә бик кызык бер ышану бар. Шүрәле үз гомерендә берничә мәртәбә бармагын алыштырып өлгерә ди. Урман сукмакларында шул бармакларны табып алган кеше шатланган, чөнки шүрәле бармагы әйбәт фал булып саналган. Аны кырып яраларга сипсәң, җәрәхәт бик тиз төзелә икән. Шулай итеп сорау туа, нәрсә соң ул шул шүрәле бармагы? Менә хәзер без күрәбез, ул күбрәк җир астында очрый, нидер анда известняк ташы яткан җирдә, һәм аның фәнни аңлатмасы, исеме ул белемнит дип атала. Ну, монда рәсемдә ул матурраклары күрсәтелгән, ул күбрәк шундый таш төсендә була. Нәрсә соң ул белемнит дисәгез, якынча 60-70 миллион ел элек безнең якларда җир булмаган, монда океан, диңгез булган. Һәм су эчендә шул белемнит дигән бер җанвар яшәгән. Ну, ул хәзерге заманныкы кальмарга охшаш. Һәм аның озынча кабырчыгы булган. Һәм шул кабырчыклар вакыт уза бара диңгез төбендә җыелганнар. Һәм күп миллион ел узгач алар ташка әйләнгәннәр. Монда бәлки Кытай медицинасы белән дә бер бәйләнеш булырга мөмкин. Чөнки Кытайдагы халык ышанулары буенча, әгәр дә җир астыннан ниндидер борынгы хайванның сөяген таптың икән, шуны порошокка сөртеп эчсәң, сәламәтлегең арта дип шулайрак уйлыйлар. Тагы бер кызык ышану бар. Шүрәлеләр яшәгән җирдә хәзинә була икән. Хәзинәне шүрәлеләрнең ата-бабалары җыеп калдырган, имеш. Һәм алар менә үзләрен җиңгән кешеләргә шул хәзинәдән акча, алтын бүлеп бирәләр икән. Бу хәзинә дигән белән бәйле сюжет, ул шүрәле белән генә бәйле түгел ул. Ул албастан да һәм бүтән персонажлар белән дә бәйле, һәм ул, әйтеп китик, бик борынгы, берничә мең еллык бер андый сюжет. Аны ничектер бик төгәл аңлап буламы, юкмы, белмим шул. Әмма ничек булса да, менә хәзерге көндә менә Казакстанда шүрәлегә багышланган бер андый тәңкә чыккан. Берничә ел элек, һәм әгәр татар акчасы музеена керсәгез, бу тәңкәне үзегез карый аласыз. Гомумән, шүрәле ул бит нәрсә? Ул кар кешесенең бер төрө инде, дип әйтсәк була. Һәм гомумән дөньяда ул төрле тәңкәләрдә сурәтләнгән икән. Андай кар кешесе, урман рухы, Тын океан утрауларында да андый тәңкәләр чыга. Төрле инглиз телле илләрдә, Британия, Америкада, Канадада, Африкада да, анда Монголияларда да менә төрле андый тәңкәләр бар. Һәм минем бик андый яраткан бер акча турында әйтеп китәсем килә. Бу Тибет иленең акчасы, якынча 1945-47 еллар. Һәм монда уртада ике кар кешесе сурәтләнгән, чөнки Тибет тауларында кар кешесе, ягъни йети, изге бер андый рух дип санала. Гомумән, менә шул Тибет кешеләре андый кар кешесеннән килеп чыкканнар дип бер ышану бар аларның. Шуңа күрә акчада да сурәтләнгән ул. Төрле продукция да бар икән шүрәле белән бәйле.
Ну, ул элегрәк, күбрәк менә 80-нче, 90-нчы елларда чыккан андый менә Шүрәле исемле исле майлар, чикләвек вата торган бер җайланма. Ну, соңрак менә төрле шетоннар да чыккан анда. Ну, бүтән продукция булган инде. Хәзер без инде менә этимологиясына да күчәбез. Әмма шул Шүрәле дигән сүз каян килеп чыккан турында әйтеп китик. Рифкат Әхмәтьяновның этимологик сүзлегеннән күрәбез, менә чуаш телендә дә Шүрәле дигән бер сүз бар. Әмма Шүрәле, Шүрел, кыргыз, казак телләрендә дә менә казакча ул Сөрәл дип атала. Дөресен әйткәндә. Һәм ул бу сүз андай чүр, чүрәле аяк кебегрәк терминнар белән бәйле. Аягы артка таба карау белән бәйле сүз шундырак аңлатма бирә. Ну, аны бу сүзне еш кына менә рус теленә леший дип тәрҗемә итәләр дә, әмма дөресен әйткәндә, мин андый тәрҗемә белән бик үк риза түгелмен, чөнки иң якын аналог. Дөресен әйткәндә, менә тасвирлау буенча леший һәм шүрле алар төрле. Ул бер үк нәрсә түгел, аларның бу тарга кирәкми. Әмма рус телендә бүтән нидер сүз булмагач инде леший дип әйтәләр инде. Так, анысы инде Галимҗан Гилмановның аңлатмасы да, ул менә төрле андый охшаш сүзләрне китерә, анда шәр, шыр дип сүзләре белән чагыштыра. Әмма беләсезме, менә киңрәк карасак, шул сүзнең этимологиясенә, ул беләсезме, минемчә андый сәр, сүр, сыр кебек тамырлар белән бәйле итеп күренә. Һәм менә андый сөйре, сүрек дигән сүз бар. Ул ниндидер андый таяк, әмма стержень сүзенә туры килә. Ул менә төрки телләренең этимологиясе буенча ул нидер хайван белән бәйле түгел, әмма бәлки инде менә борынгырак чорда, әмма төрки этимологиясеннән тыш, бәлки ул менә керкедәннең мөгезеннән килеп чыккан сүздер дип, андый бер версия бар минем. Без алга таба барсак, ну, бу фикер аңлашылып китәдер дип уйлыйм. Тагы бер менә мәгънәсе буенча якын бер сүз, ул шүр, шүрә дигән андый какланган яисә тозланган ит, анда балык мәгънәсендә. Анысы да безгә кирәкле сүз, чөнки кайдыр еракка йөрү белән бәйле сүз. Шулай ук менә андый сөрү, сөрген кебек сүзләр дә безгә кирәк булыр, чөнки анысы да менә сөрген сүзен аңлыйсыз инде, ул кайдыр еракка йөрү. Шулай ук менә чура дигән сүз дә ул инде менә әсир кешесе белән бәйле. Ул күбрәк ниндидер рух мәгънәсендә дә кулланыла. Гомумән менә бу андыйрак сүзләр, чүр, сыр, шур кебек сүзләр, алар инде менә күксез андый хайван, яисә кайдыр еракка йөрү, еракка андый нидер анда ит алу белән андый бәйле сүзләр. Һәм тагы сүзлекләрдә менә сөрән дигән андый бер сүз килеп чыкты. Ну, ниндидер рух исеме. Һәм беләсезме, менә борынгы заманнарда, ягынча 2000 ел элек, Урта Азиядә анда бит грек дәүләтләре булган. Шуңа күрә бәлки ул менә грек мәдәниятендә булган сирена исемле рух белән бәйледер шул сөрән дигән сүз. Хәзер инде без Татарстаннан тышы чыгабыз, әйме? Һәм менә Себер татарларының да үз андый кар кешесе бар, ул Питсен, Бичен, аны Митсен дип тә атайлар. Әмма монда әйтеп киттек, бу персонаж ул Шүрәле белән тугандаш түгел. Моның тасвирлавы икенче төрле, һәм ул күбрәк менә Себер халыкларының мифологиясе белән бәйле, ничектер шуларак миңа күренә. Гомумән ул ниндидер андай зур буйлы бер маймыл инде кебегрәк.
Ну, дөресен әйткәндә, ул бәлки күбрәк аюга якынрактыр. Менә тагы бер кызык хикәя, менә чеченнарның фольклорыннан килеп чыккан. Аларның бер андай чечен әкияте бар. Имеш бер аучы менә урманга барды да, һәм урманда албасты, ягъни менә алмас белән очраган. Һәм ул аңа үз исемен менә зовут меня, я сам себя дип әйтә, ягъни үз-үземне дип андай исем әйтә. Һәм аннары соңрак шул аучы шул алмаска мылтыктан атады. Шул алмас яраланып акыра башлый, бүтән хайваннарны үзенең янына чакыра да, алар сорыйлар, син кем яралаган дип, һәм ул менә үз-үземне дип әйтәм, дип әйтә. Шулай итеп, үзенне яраласын, нишләп акырып йөрисең дип, шундырак менә җавап бирәләр аңа бүтән хайваннар. Ну, күрәсең инде, менә безнең Шүрәле белән бер үк сюжет инде. Монда да күзәтелә. Һәм тагы бер кызык параллель бар. Менә борынгы Грециядә Гомер исемле бер, ничек әйтәм инде, шагыйрь, язучы инде яшәгән. Һәм аның Одиссея дигән билгеле бер әсәр бар. Һәм шул әсәрнең баш герое Одиссей, ул үз дуслары белән төрле илләрдә сәяхәт итә. Һәм менә бер утрауга килеп, аларның каршына бер зур андай циклоп килеп чыга. Бу циклоп бик андай куркыныч була, ул хәтта кешеләрне ашый. Одиссеяның беренче кешене ашап куйган икән. Һәм менә шул Одиссей нишли? Ул башта үз исемен әйтә. Менә я называюсь никто дип әйтә, ягъни һичкем, үз исемен шулай дип әйтә. Һәм шул циклоп белән дуслашып китә дә, һәм ул аңарга шәраб эчертә. Шуннан соң шул циклоп исереп шулай йоклап китә дә, һәм Одиссей үз дуслары белән зур бер ботакны алалар да, һәм шул ботак белән циклопның күзенә төртәләр дә, аны сукыр калдыралар. Шул циклоп уянып, акырып йөри башлый да, бүтән циклопларны үзенең янына чакыра. Һәм алар шулай сораша башлыйлар, кем сиңа зыян китергән дип, һәм ул нәрсә дип әйтә, һичкем түгел. Һичкем булмаса, нишләп акырып йөрисең син? Әйме шундырак җавап бирәләр. Монда да менә күрәсез, нәкъ шул ук сюжет. Шүрәле хикәясендә дә булган сюжеты монда кабатлана. Һәм менә шулай кайтып киттек, менә шул рәсем, циклопның рәсеме буенча да. Аны беләсең, менә төрлечә тасвирлыйлар. Кемдер аны кешегә охшаш итеп күз алдына китерә. Әмма менә шулай ук андай күбрәк менә хайванга охшаган, андай бер мөгезле, бер күзле, андай җонлы бер персонаж кебегрәк андай да борынгы грекларның әсәрләрендә андай да тасвирлау да бар икән. Шулай итеп, менә шул циклоп бәлки ул Шүрәленең бер туганы дип бәлки әйтергә буладыр. Һәм менә кызык бер хаританы китерим, әйме. Менә хәзерге заман галимнәр мифология буенча төрле эзләнүләр, анализ ясыйлар. Аның турында без тагы сөйләшербез әле. Һәм менә карыйлар, менә төрле әкиятләрнең сюжетлары кайда ничек менә таралган. Һәм менә шул циклопны сукыр калдыру, андай сюжеты менә күрәсез киң таралган икән. Күбрәк менә Ауропада, Кавказ якларында, барысында Иран, Һиндстан һәм Сибирьдә дә бар икән. Без нәрсә әйтә алабыз, шуңа карап, менә Кавказ тирәсендә, әйме андый бераз
бу ныкталар куерак очрый. Әмма бәлки ул Кавказдан килеп чыккандыр бер сюжет. Вот ничектер менә шундыйрак фикер миңа килә. Шуннан тыш менә тагы религия Гиндукуша дигән бер китап килеп чыкты. Ну, әйтеп китсем, ул менә 20-нче гасыр уртасында алман галимнәр, алар бик менә төрле Һиндстан кебек, Афганистан, Пакистан кебек илләрдә сәяхәт итәргә яратканнар, әмма төрле фольклор җыеп, шуның турында андый менә китаплар язып, һәм менә шул Афганистан, Пакистан, Таҗикстан тирәсендә менә андый сюжетлар да бар икән. Мәсәлән, Мон исемле бер андый персонаж төрле җимпәрләрне үзенең янына шулай чакырып, бармакларын шулай ук менә бүрәнә эчендә булган ярага шулай кыстырып йөргән икән. Шундый сюжет бар һәм Шурала исемле андый персонаж да очрый анда. Шундый менә кызык мәгълүмат әйме. Себердә әйме анда Ханты-Манси дигән халыклары яши. Һәм менә Манси халыкларының Менква дигән андый бер урман рухы бар. Һәм әйтеп китим, бу Менква исемле рух ул Себердәге халыкларның шул урман рухларынан аерылып тора. Имеш менә аның башы андый очлы дигән һәм мөгез дип язылмаган бер каяда. Әмма ул ничектер күбрәк беләсезме, тасвирлау буенча да нидер маймылга охшаган, теге аюга түгел. Себер халыкларының фольклорында ул күбрәк аю кебегрәк урман рухы. Һәм менә Манси халыкларын нидер икенче төрле ул бераз. Һәм менә бу тема дәвамында тагы кызык бер параллель килеп чыккан. Әйтеп китим, менә Болгария илендә, әмма андый бер кукери дигән бәйрәм кебек нәрсә бар икән. Яз көне ир кешеләр андый менә костюм кияләр дә, башларына биек андый бер очлы башлык кияләр. Һәм шулай биеп йөриләр инде урамнар буйлап. Һәм тарихчылар фикеренчә, бу андый борынгы бер гадәт, берничә мең еллык. Һәм ялгыш кына бер параллель килеп чыккан. Имеш менә Манси кешеләре дә алар да менә шулай менә башларына нидер андый биек башлык киеп, җөн белән капланган башлыклар булган. Һәм алар да нидер үз бәйрәмнәрен үткәргәннәр, шул Менква рухына багышлап. Шулай дип менә шул Болгариянең шул кукери бәйрәме һәм Манси халыкның шул гадәтләре арасында нидер уртаклык бармы, юкмы, дер бәйләнеш. Кызык бер сорау, әмма дөресен әйткәндә миңа нидер җавап юк. Ну, белмим инде, һәр көндә шул Мансилар андыйрак бәйрәмнәр үткәрәләрме, юкмы, бәлки ул югалгандыр инде һәр көндә. Әмма ничек булса да, менә 20-нче гасырның уртасында андый бер бәйрәм булган икән аларның. Тагы кызык бер әйбер килеп чыккан. Менә имеш Истанбулда, анда Топкапы дигән бер музей бар, ул солтаннарның сарае инде. Һәм шунда Сиях каләм дигән бер борынгы рәсемнәр коллекциясе ята икән. Ну, Сиях каләм ул татарча инде кара каләм дигән сүз инде. Шул рәсемнәрнең авторы билгесез, ул менә 15-нче гасырда яшәгән, шунысы гына билгеле. Һәм менә бу рәсемнәрдә менә төрле андый җимпәреләр, инде анда урман рухлары сүрәтләнгән, һәм менә төрекләр бу андый төрки халыкларының фольклоры нигезендә ясалган рәсемнәр дип шуларак язалар. Шулай ук менә Иран дәүләтендә дә
андый Шаһнама дигән бер зур китап бар. Һәм шул китаптагы геройлар, алар менә төрле андый урман рухлары белән дә көрәшәләр, менә күрәсез, әмма алар ничектер Шүрәле белән тугандаш түгел кебек миңа күренә. Һәм менә инде Һиндстанга килеп җиттек без. Дөресен әйткәндә, шул һинд мифологиясе ул айрым зур тема, ул бик андай киң, тирән, анда бик үк мин керәсем килми, чөнки анда адашырга бик җиңел. Гомумән, менә шул һинд мифологиясе буенча анда асурлар дигән яртылаш маймыл, яртылаш кешеләр, андай бер милләт бар икән дип андыйлар, андай мәгълүмат бар. Һәм шул менә чуваш мифологиясендә Арсура дигән шулай ук менә бер рух бар икән. Һәм нидер монда бәйләнеш бармы, юкмы, андый шулай ук сорау килеп чыга. Дөресен әйткәндә, ул нидер монда фантастик нәрсә түгел ул. Булырга мөмкин. Шул бераз киңрәк карасак. Һәм менә тагы кызык бер андый персонаж бар һинд мифологиясендә, аны төрлечә язалар. Чүрел, Чураил, анда Кудаил дип төрлечә, аны тасвирлавы да төрле. Аны куркыныч бер хатын-кыз итеп тә тасвирлыйлар, төнлә йөри торган кайдыр зиратларда. Һәм аның аяклары да артка таба карый дип язалар. Андай бер тасвирлау бар, икенче тасвирлау буенча ул күбрәк маймыл кебегрәк күренә. Бәлки менә шул Чүрел дигән персонаж Шүрәленең бер андый кардәш, тугандаш бер персонаж дип буларак миңа күренә ул. Гомумән, дөньяның иң борынгы әдәби әсәре ул Гильгамеш хикәясе дип атала. Бу әсәр борынгы Шумер дәүләтендә язылган. Якынча 4-5 мең ел элек бу хикәянең баш герое Гильгамеш исемле бер патша була. Һәм шул Гильгамеш башта Энкиду белән дуслаша. Сул якта монда күрсәтелгән, менә күрәсез, аның мөгезләре дә бар, аяклары да андай хайванның кебек. Бер Шүрәле итеп аны әйтеп була инде. Һәм соңра алар икәүләп анда Кедр урманына барып, Хумпаба исемле бер андай урман рухын җиңәләр, аның белән сугышалар һәм соңра җиңәләр. Аны шулай итеп күрәбез, иң беренче әдәби әсәрендә дә хәтта менә 2 төрле андай Шүрәле китерелгән икән. Шулай итеп гомумән ул андый иң борынгы бер әдәби персонаж дип әйтсәк буладыр инде. Һәм кисәк кенә тагы бер кызык мәгълүмат килеп чыккан. Австралиядә Ширали дигән бер андый китап язылган икән. Ул якынча 1947 елда булган. Китапның авторы Дерсин Найланд дигән кеше. Һәм шул хикәя буенча бер ир кеше үз кызы белән җәяү йөреп, шулай Австралия буйлап сәяхәт итә. Төрле маҗаралар кичереп. Һәм монда әлбәттә иң кызыгы шул китапның исеме. Шул Ширали дигән нәрсә дигән сүз соң. Дөресен әйткәндә, бер башкатыргыч килеп чыкты шуның белән. Чөнки менә Британиянең инглиз телендә андый сүз юк икән. Аны Британияда кулланмыйлар. Бу сүз диалекталь, ул тик Австралиядә генә куллана икән. Һәм бу сүз Австралиянең җирле халыкларының теленнән кергән икән. Һәм китапның тышлыгына диккатлерәк карасак, ир кешенең аркасында нидер бер капчык кебек нәрсә монда күрә аласыз. Имеш, шул Австралия кешеләре, алар нишләр? Мәсәлән, сарык ботын алалар да, шуны каклап, шулай корытып, анда тузлап, нидер капчыкка төрәләр дә һәм аркасына төреп сәяхәт итәләр.
Һәм менә шундый какланган ит ул ширәле дип атала икән. Менә без элегрәк әйткән идек, татар телендә шүрә кебек сүз ул андый какланган ит мәгънәсендә кулланыла. Шулай итеп менә андый пар килеп чыга. Бу беләсезме, кызык факт, чөнки ул бу сүзнең бик борынгы икәнлеген ачыклый. Хәзер менә алга таба барсак, бераз уфология турында да әйтеп китим. Беләсез, менә һәр көндә дә шүрәле ул еш кына очрый икән. Менә бу фото Питрәч районында ясалган. Монда шулай менә агачлар арасында нидер шүрәле йөри дип андый фикер булган икән. Гомумән беләсез, менә шүрәлене күбрәк менә Казан ягында күрәләр. Питрәч, Лаеш, Арча кебек районнарында. Әмма менә нишләптер менә Чулманың икенче ягында, әйтик, менә Минзәлә, Бөгелмә, анда Зәй якларында, шул Чаллы шәһәренең тирәсендә, анда нишләптер шүрәлене күрмиләр кешеләр. Вот андый кызык бер факт, мин әле искә төшермен сезгә. Тагы менә кызык бер әйбер булган. 2016 елда Башкортстан Бирский районында бер яшь егет һәм анда беренче кыз белән машинада барган, бер авыл юлыннан, һәм шул машина артыннан бер шүрәле йөгергән икән. Аны телефон камерасына төшергәннәр. Анда видео, бераз сикерә инде ул, әмма барыбер анда аңлап була. Анда күренеп тора, ул бу җанвар, ул нидер анда аю да түгел, поши да түгел, бүре дә түгел, нидер бүтән андый хайван түгел ул. Әмма шул ук вакытта аны кеше дип тә әйтеп булмый, чөнки хәрәкәте икенче төрле. Кешенең кебек түгел. Ул бераз сикерә дә, бераз йөри дә. Шулай итеп, нәрсә булган ул, андый ачык сорау бу. Ниндидер андый нормаль аңлатма юк. Ул монтаж да түгел инде. Анда кызлар да бик каты акыралар, чын мәгънәдә куркып. Шулай итеп, шүрәлене очраган кешеләр бар икән хәзерге көндә дә. Шуннан тыш, шулай дөнья күләмендә Чупакабра дигән серле бер персонаж да еш кына очрый. Ул гомумән ничектер беләсез, төрле илләрдә, ул Америкада да, бездә дә, борынгы заманнарда булганмы, юкмы, бәлки ул да шүрәлегә туры киләдер. Һәм аның беләсезме, тасвирлавы да төрле илләрдә төрле кешеләр күрсәләр дә тасвирлавы охшаш. Ул инде андый кечкенә, бәлки инде кыргыйлашкан этме ул, төлкеме кебек нәрсә. Һәм ул шул Чупакабра нишли, ул анда абзарга керә дә, һәм анда тавыкларның, бүтән хайваннарның каннарын эчә икән. Һәм беләсезме, ул кадәр анда ерак илләрдә булган күренеш түгел, ул Татарстанда да булган әйбер ул. Хәтта менә беләсезме, 2009 елда Питрәч районында мин бер авылда булган идем. Һәм менә кешеләр белән сөйләшеп, шул Чупакабрадан зыян күргән кешеләрне очрадым мин. Ул төрле яңалыкларда да чыккан бу мәгълүмат. Әмма нормаль нидер фәнни аңлатма юк. Әлеге көндә дә бәлки ул нидер чирме, мутация, бүтән нәрсәдер инде, беркем дә белми. Бәлки шүрәле белән бәйле нәрсәдер ул. 19 гасырда Абхазиядә имеш Зана исемле бер андый шүрәлене тотканнар икән. Шулай дип язалар. Ул бер кешедән икенче кешегә шулай күчеп йөргәндә, аның хәтта балалары да булган икән. Һәм Хвит исемле бер улы булган, аның турында мәгълүмат бар бераз. Бу бик андый зур буйлы һәм көчле кеше булган икән, хәтта тимер әйберләрне бөгә алган икән. Һәм аның Раиса исемле кызы булган. Совет галимнәре шул кызны тапканнар да. Һәм
Соңрак шул Хвитның каберендә актарганнан һәм аның менә баш сөяген карап, ул бик кешенең баш сөяге түгел дип шундыйрак фикергә килгәннәр. Әмма дөресен әйткәндә, беләсезме, интернетта төрле андый нәрсәләр йөриләр инде. Бу мәгълүматны ничектер тикшереп буламы, юкмы, билгесез. Әмма, кем белгән инде, бәлки шулайдыр. Бу әзме-күпме уфологиянең андый ышанычлы мәгълүмат дип әйтеп була әле. Һәм тагы менә кызык бер андый әйбер бар. Бу персонажны таныйсыздыр, бик андый популяр Шрек исемле бер персонаж бар. Һәм менә беләсезме, шул Шрек дигән сүз ул алман теленнән алынган. Һәм ул куркыту мәгънәсендә андый сүз кулланыла алман телендә. Әмма беләсезме, менә шул Шрек дигән персонаж ул улап табылган, бәлки алман фольклордан алынган дип аны төгәлрәк әйтә алмыйм. Әмма менә чуваш мифологиясендә менә Шүреке дигән бер рух бар. Ул шүрәленең бер төре инде. Шулай итеп, менә шул Шрек, бәлки ул шүрәленең нидер бер ерак туганыдыр. Шулай да булырга мөмкин. Бу нидер фантастик нәрсә түгел ул. Гомумән, менә 4нче гасырга күчсәк, андый бер харитага карап аларга тәкъдим итәм. Менә монда аска таба карасак, Кара диңгез, Кырым тирәсендә 4нче гасырда менә остготы, готы кебек андый халыклар яшәгәннәр. Шул гот халыклары бу гомумән шул алманнар инде, аларның бабалары. Һәм менә уң яктан Азиядән менә күрәсез гуннар килгәннәр 4нче гасырда. Һәм алар күпмедер вакыт шул территорияда бергә яшәгәннәр. Аларның нидер андый мәдәни яктан да алышыну булган, әлбәттә. Шуңа күрә менә төрки халыкларының шул гуннар арасында анда болгарлар да булганнар дип әйтергә кирәк. Һәм шул мәдәни алышыну аркасында менә төрки телләрдә һәм алман телендә андый уртак сүзләрдә әз түгел, һәм менә мифологиядә дә андый уртак персонажлар, нидер андый сюжетлар да бар икән. Нәкъ шул чорнан башлап. Хәзер менә бераз шүрәленең географиясы турында да берничә сүз әйтеп китим. Менә бу харитага карап, монда бераз менә Ауропада да күрәбез андый Сурал, андый топонимнар бар, әмма алар менә шүрәле белән бәйле дип әйтмәс идем, бәлки ничектер монда ялгыш андый сүз уйнаудыр дип уйлыйм. Аны әлбәттә тикшерергә кирәк инде. Монда беләсезме, менә күбрәк Һиндстан кызыграк. Монда күрәсез берничә андый Ширали, Сурала кебек шәһәрләр бар. Монда да беләсезме, бик төгәл әйтә алмыйм, ул шүрәле белән бәйлеме, юкмы. Әмма кызык менә андый бер күренеш. Менә инде Урта Азиядә Шүрәле кебек андый урыннар бар, топонимнар. Бу очракта инде алар күбрәк безнең Шүрәле белән бәйледер дип әйтергә буладыр. Һәм менә тагы кызык бер әйбер, менә күрәсез Татарстанда андый Шүрәле дигән топонимнар юк икән. Дөресен әйткәндә, мен нидер андый аңлатма юк бу күренешкә. Бәлки ул, беләсезме, ислам белән бәйледер. Бәлки, бездә татарлар арасында шул ислам дине көчле. Шуңа күрә менә ислам дине аркасында да бәлки шул шүрәле топонимнар борынгы заманнарда бетерелгәндер дип уйлыйм мин. Әмма дөресме, юкмы, андый фикер әйтә алмыйм. Бу бер версия гына.
Әмма шул ук вакытта Урал тауларында, Башкортстанда, анда Свердловск өлкәсендә, Чиләбе өлкәсендә бу топоним бик еш очрый. Анда төрле таулар, елгалар, урманнар, авыллар исемнәре андый шүрәле исемле икән. Монда бәлки күбрәк андый аучылар, урманчылар яшәгәннәр инде, бәлки шуңа бу топоним анда бик популяр. Һәм менә бу рәсемдә менә без Шүрәле төшләре дигән урынны күрәбез. Менә бу кыяларны, тауларны менә шулай дип атайлар. Бу урын Башкортстанда Ямантау тавыннан ерак түгел икән. Бәлки берәр заман монда да барып алырмын әле, анда туристларны йөртәләр икән. Так, хәзер алга таба барсак, тагы кызык бер харита. Әмма без шуңарга карап, гомумән кеше җир шарында ничек таралганын күрә алабыз. Һәм менә без Африкага карасак, кызыл төсле бер зур тапкыр күрәбез. Әмма бу гомумән менә кеше каян килеп чыкканын күрсәтә ул. Һәм бераз Мисыр ягына карасак, әмма якынча 100 мең ел элек кешеләр Африкадан чыкканын күрә алабыз. Һәм Африкадан чыгып, кеше кайсы якка барган? Менә күрәбез уң якка, Һиндстан, Индокитай якларына башта шунда барган икән. Һәм шул Индокитай тирәсенә җитеп, шунда бик озак вакыт эчендә яшәгән. Монда Австралия ягына да килгән бер ниндидер бер төркем, Әмма менә шул Индокитай тирәсендә анда борынгы заманнарда, якынча шул 70-50, анда 40 мең ел элек анда бер борынгы кешенең бер мәдәни үзәге булган икән. Һәм менә бу территориядә борынгы мифологиядә формалашкан. Һәм бу территория гомумән төрле мифологик андый персонажларга иң бай урын икән. Соңрак күрәбез инде кеше менә Ауропага да таралган, һәм менә Чукотка аша менә Америкага да килгән икән. Һәм менә шуларга әйтеп киттек, менә якынча 15 мең ел элек Индокитай якларыннан андый бер көчле күченү булган. Менә бу харитада бик дөрес күрсәтелмәгән. Монда кызыл сызыклар менә күрәбез, әмма бу бик төгәл түгел. Чынбарлыкта менә Индокитай якларыннан диңгез һәм океан ярлары буйлап кеше эзләп Камчатка, Чукотка буйлап, аннары Аляска буйлап менә шулай эзләп барган да менә шул Калифорнияган һәм Көньяк Америкага җитеп беткәч, шул Көньяк Америка буйлап таралган. Төньяк Америкада анда табигать шартлары әле уңайсыз булган. Һәм Төньяк Америкада 15 мең ел элек кеше әле бик таралмаган. Һәм шуңа күрә менә Көньяк Америка индейцларның, аларның телләре дә, мифологиясе дә менә Индокитай телләре һәм мифологиясе белән якын икән. Монда күрәсез, яшел андый сызык белән күрсәтелгән, бу бәйләнеш. Соңрак инде, бу менә картада күрсәтелмәгән инде, якынча 7-8 мең ел элек Себердән тагы икенче бер күченү булган. Бу юлы шул Себер кешеләре, алар Төньяк Америкада таралганнар. Шуңа күрә менә без Америкадагы индейцларны ничектер бердән күрәбез, Чынбарлыкта бу ике айрым раса икән. Алар шул Төньяк һәм Көньяк Америка индейцлары, алар үзара төрле икән. Телләре буенча да, мәдәнияте буенча да, һәм мифология буенча да.
Гомумән, шул аңлатманы ул Юрий Евгеньевич Березкин исемле галим бирә. Ул хәзерге көндә Петербург шәһәрендә яши. Бик андый акыллы, белемле бер кеше дип әйтәсем килә. Ул яңа бер андый фәнни эзләнүләр алып бара. Ул нишли? Гомумән, менә дөнья күләмендә булган төрле әкиятләр, анда ребятлар җыяда һәм шул әкиятләрдә булган сюжетларны карый, кайсы илдә кайсы сюжет очрый икән, аларны шул харитага нокталар белән күрсәтә. Һәм менә анализ ясый статистика буенча, нинди сюжетлар кайсы территорияларда очрый икән һәм тарихи мәгълүмат, анда археологиялар һәм бүтән фәннәр белән бәйләп, шул әкиятләрне әзме-күпме тарих белән бәйләргә тырыша. Һәм менә Төньяк Америка индейцларының аларның шул мифологиясе Сибир мифологиясе белән бәйле. Шуңа күрә аларның шул кар кешесе дә, анда ничек әйтим инде, урман рухы ул күбрәк менә аю белән охшаш. Менә Көньяк Америка индейцларының анда ул бу персонаж икенче төрле. Шулай итеп менә андый бер версия килеп чыга. Әгәр дә менә безнең Шуралы, шул инде Китай якларыннан килгән икән дип дисәк, бәлки Көньяк Америка белән нидер бәйләнеш бардыр. Безгә монда нәрсә кирәк? Беренчедән, менә безнең Шуралы инде Китай мифологиясе белән бәйлеме юкмы андый сорау һәм Көньяк Американың мифологиясе белән чагыштыру, әйме? Һәм икенче тагы бер монда мөһим әйбер. Монда күрәсез, әйме, кызыл төстән тыш, менә сары андый төсләр бар. Кеше Африкадан чыкканда, әйме, ул бөтенләй нидер буш урынга чыкмаган. Неандерталь, Ректус һәм башка нидер андый кешеләрнең бүтән төрләре белән очраган. Менә шул неандерталь кешеләре, алар шүрәлеләр түгел микән, андый сорау туа. Һәм алга таба менә без бу сорауларга җавап эзләп табарга тырышырбыз сезнең белән. Һәм менә әйтеп киттек, эзләнеп бераз эзләнгәч, менә Филиппин утрауларында андый менә Анкитай дигән бер мифологик персонаж килеп чыкты. Менә күрәсез, ул андый мөгезле, әйме, һәм менә 4 аяклы. Һәм менә исегезгә төшерәм, әйме, менә безнең Шуралы да бер андый халык ышанулары буенча атка утырып йөрергә ярата икән. Бәлки менә шул персонаждан менә грек мифологиясендә булган кентаврда, бәлки шуңардан килеп чыккандыр. Менә Бразилиядә, әйме, менә Курупира исемле бер персонаж бар. Аның аяклары артка таба карый һәм ул кабан өстенә утырып шулай урман буйлап йөри икән. Һәм менә Төньяк Америка индейцларының андый персонаж юк. Һәм менә иң якын параллель ул менә безнең Шуралы һәм менә Филиппин утрауларында булган шул Анкитай персонажы. Вот ничектер менә шулайрак. Хәзер менә тагы бер сорау, әйме, менә без әйткән идек, неандерталь кешесе ул Шуралы түгел микән? Монда әйтеп киттек, менә хәзергендә менә без беләбез, менә бөтен кешеләр алар Homo sapiens дигән бер биологик төр дип атала. Һәм менә бу төргә бөтен кешеләр керәләр. Анда Австралия кешеләре дә, анда нидер Африкада негрлар, индейцлар һәм башкалар, әйме. Әмма без шуны әле тик менә 20-нче гасырда гына белдек. Элегрәк беркем дә белмәде. Менә хәтта менә Австралияның җирле халыкларына, әйме, менә 19-нчы гасырда Авропа кешеләре
әле шөбһәләнеп йөргәннәр, алар кешеләрме, юкмы, ягъни шул неандерталь кешесеме ул, бәлки яртылаш инде маймыл дип төрлечә уйлаганнар. Хәтта гомумән аларны кеше дип санамаганнар. Аларны флора-фауна төшенчәсенә керткәннәр. Тик менә 20-нче гасырда гына алар чынлап менә кешеләр, аларга дип игълан иткәннәр, аларга инде анда хукуклар биргәннәр. Күрәсез, менә бүтән халыкны да менә шүрәле дип кайчакта атайлар. Һәм кайдыр ерак йөрисе юк. Менә безнең Татарстан янында менә Мари Эл республикасы бар, менә аска таба карасак, сулга, шул Мари фольклорында Овда дигән бер андый мифологик персонаж бар. Бу урманда яши торган бер андый куркыныч хатын-кыз, андый бер мәгънәсе бу сүзнең. Әмма шулай менә шул Овда дигән сүзнең икенче төрле бер мәгънәсе дә бар. Имеш, удмуртлар икән, андый мәгънәсе дә бар. Шуны ничек аңлап була? Бу да кызык бер әйбер, чөнки менә бер уйласаң, марилар да, удмуртлар, алар бит фин-угыр халыклары. Ничек инде бер-берсен кардаш һәм якын, нишләп инде марилар өчен удмуртлар андый менә урман рухлары булсын инде. Әмма чынбарлыкта монда бераз катлаулырак ситуация килеп чыга. Чөнки менә бер яктан караганда марилар, алар телләре, мәдәнияте буенча алар фин-угыр халкы. Әмма менә чыгышы буенча анда төрки халыкларның да йогынтысы бик көчле икән мариларда. Якынча 1000 ел элек төрки халыкларның нидер бер менә өлеше урманнарга кергәндә, һәм шул фин-угыр телләренә күчеп мариларга кушылганнар икән. Шуңа күрә менә мариларда андый төрки исемнәр дә еш кына очрый икән. Һәм менә якынча 500-1000 ел элек марилар, алар удмуртлар белән сугышканнар икән. Шуңа күрә менә бәлки шул вакыттан калгандыр инде бу. Марилар менә удмуртларны шулай Овда дип атап куйганнар. Шулай дип менә нәрсә әйтмәкче булам, кайчакта бүтән халыктан булган кеше дә ул инде андый урман рухы шүрәле була ала икән. Һәм ниһаять без менә шүрәле сүзнең чыгышына да килеп җиттек, әйтеп китим, бу рәсемдә күрсәтелгән схема ул бер версия гына. Ул дөресме, юкмы, бик әйтә алмыйм. Әмма гомумән менә ничек күренә миңа, бәлки менә борынгы заманнарда Һиндстан, инде Китай якларында андый сар-сур кебегрәк андый сүз кулланылган, һәм менә бу сүз белән маймылны һәм гомумән нидер андый сикерә торган куркыныч хайванны атаганнар. Мин монда 3000 елдан артык дип яздым. Дөресен әйткәндә ул монда күбрәктер. Әмма төгәлрәк әйтеп булмый. Һәм менә төрле телләрне чагыштырганда, беләсезме, андый параллель әз түгел икән, менә шундый бер факт килеп чыкты. Мәсәлән, менә шумер телендә сару-шару дигән сүз бар икән, ул сикерү, бию мәгънәсендә. Алман телендә әйткәндек, шерек дигән, андый куркыту мәгънәсендә бер сүз бар икән. Япон телендә сару, маймыл дигән сүз, монгол телендә сармакчын, шулай менә маймыл мәгънәсендә. Австралия телләрендә әйткәндек, ширәле, какланган ит. Фарсы телендә шир дигән сүз бар, ул сөт һәм арслан. Менә күрәсең, бу барысы да андый хайваннар белән бәйле сүзләр. Менә инде төрки телләрдә һәм татар телләрендә андый
Сөрү, сөргөн кебек сүз бар, әйме? Шүрә, шүр, шул кагылган ит, шәр, шүр, шүрләү, андый куркыту мәгънәсендә. Сөйре, сүрек, әгәр дә менә без мөгез дип әйтә алабыздыр, андый теге стержень сүзен, әйме? Әлбәттә, менә шүрәле, чура, сөрән кебек андый, ну, чуашларның да андый шүреки кебек, әйме, сүз бар. Вот, һәм менә шулай ук бәлки менә сарык сүзе дә шундый мәгънәдә бәлки дип фараз итә алабыз. Ну, дөресен әйткәндә, әйме, менә Рифкать Әхмәтҗановның этимологик сүзлегендә сарык сүзе ул савылык сүзеннән килеп чыккан дип, шулай дип язылган. Ну, имеш, менә элегрәк менә татарларда сыер булмаган, сарыклардан сөт сауганнар. Әмма беләсеңме, ну, ничектер белмим. Ничек инде менә савылык сарыкка әйләнгән, белмим, мин бераз шөбһәләнеп торам. Бәлки шул сар-сур сүзеннән килеп чыккандыр ул. Андыйрак бер версияны әйтәсем килә. Бу версияның бер нигезе бар дип уйлыйм, чөнки татар фольклорында шүрәленең менә урман сарыгы дигән бер кушаматы да бар. Австралиядә, әйме, шул ширәле дигән сүз татар телендәге шүрә сүзенә туры килә, мәгънәсе буенча, әйме, какланган ит мәгънәсендә. Кызык бер факт, но монда әйтеп киттек, менә Австралия тарихы буенча карасак, әйме, гомумән кешеләр анда 40-50 мең ел элек килгән булганнар. Әмма шуннан соң да берничә андый күченү булган һәм соңгы күченү якынча анда 4-5 мең ел элек булган икән. Бәлки шул вакытта шул сүз, ширәле сүзе Австралиягә да кергәндер инде. Ничек булса да, күрәбез, менә бөтен бу сүзләр, әйме, алар бик борынгы. 3000 дип ел дип язсам да, бу схемада дөресен әйткәндә, монда иң кимендә 4-5 мең ел дип әйтеп буладыр инде. Әмма беләсеңме, шул борынгы телләр реконструкциясе буенча бик борынгы заманнарга кирип булмый. Шуңа күрә менә шул борынгылык буенча мин артык әйтмәс идем, әмма чөнки аны, ну, әйтеп була, исбатлап бик үк булмый. Һәм менә тагы кызык бер мәгълүмат килеп чыкты. Имеш, менә Ява утравында, әйме, ул Индонезиядә маймылны кытык дип атыйлар. Шул татар телендә кытык сүзе белән монда бәйләнеш бармы, юкмы? Андый менә бер сорау килеп чыга. Монда әле тагы борынгы төрки тел сүзлеге белән дә бер башка торгыч килеп чыкты. Чөнки бу сүзлектә шүрәле, убыр, албасты кебек сүзләр юк. Нишләптер? Мин аларны төрлечә эзләп карадым, әмма ничектер менә килеп чыкмадылар. Бу күренешне ничек аңлап була? Бәлки менә сөйләм телендә бу хикәяләр һәм андый персонажлар булгандыр. Әмма документларга да, нидер китапларга бүтән төрле мәгълүмат язганнар. Анда нидер кануннар, бухгалтерия, андый мәгълүматын, анда дин буенча, халык фольклорын беркем дә язмаган. Вот, шуңа күрә бәлки менә бу сүзләр сүзлеккә шул сәбәптән кертмәгәннәрдер. Ну, нидер бүтән аңлатма минем юк. Так, хәзер инде менә шүрәленең прототиплары турында да әйтеп китәргә кирәк. Дөресен әйткәндә, иң андый туры килгән хайван ул орангутан дигән маймыл. Менә фоторәсеменә карасагыз да, җоннары, әйме, бик андый озынча итеп күренә. Аларны шул шүрәленең озын бармаклары дип исбатлап була.
Шул орангутан ул үз аякларын да бөкләп куя да үзенең астында алар күренмиләр. Ул менә кулларга таянып йөргән кебек күренә ул. Ну, әйтеп китим, орангутан ул шул Индокитай, Индонезия якларында яши. Шулай ук Индокитай якларында тәбә кошы сыман кошларда яшәгәннәр борынгы заманнарда. Шүрәленең аяклары да менә шундый тәбә кошының кебегрәк күренә миңа. Бәлки тәбә кошының борыны да шул шүрәленең мөгезенә әйләнгәндер. Бәлки кәркәдәнең мөгезе шүрәленең мөгезе булгандыр. Шулай итеп, шүрәле бер андый гибрид дип әйтсәк буладыр инде, әмма тышкы кыяфәте тасвирлауы буенча гәүдәсе орангутанның булса, аяклары тәбә кошының булса, мөгезе шул кәркәдәннән килеп чыккандыр дип әйтеп буладыр. Тагы менә манси халыкның Менква дигән персонажны да исегезгә төшерәм. Ул андай очлы башлы булган. Һәм менә бәлки ул менә Кытайдагы лангур дигән бер маймылыннан килеп чыккандыр әйтеп китим. Менә халык ышанулары буенча шүрәле кеше кебек сөйләшә ала икән һәм кешене урман эченә чакыра икән. Бу күренешендә бер андый аңлатмасында китергә була. Шул Индокитай якларында менә лирохвост дигән бер кош яши икән. Һәм менә бу кош нинди тавыш тели, шуны кабатлый ала. Әгәр дә Индокитай урманнарына килеп, анда Хания Фәрхил һәм Шакировны кабызсагыз музыкасын, һәм менә лирохвост шул җырларын җиңел генә кабатлый ала. Хәтта менә хәзерге көндә дә анда урманчылар киләләр дә, бензопычкы белән урман кисә башлыйлар да, һәм менә шул лирохвост шул бензопычкы тавышын да кабатлап йөри икән. Бәлки менә борынгы заманнарда да шул лирохвост кешенең тавышларын кабатлап, шулай кешеләрне бытап бетергән дә, шуңа күрә менә ул шүрәле кебек персонажга бәйләп киткәндер андый ышанулар. Хәзер без шүрәле белән бәйле хикәяләргә дә күчәбез. Бармак кыстыру хикәясе бәлки ул нидер андый менә капкан белән бәйледер. Менә борынгы заманнарда, хәзерге көндә дә менә Себер халыклары андый бүрәнәдән капканнар ясыйлар. Бүрәнәне шулай урталай икегә бүләләр дә, нидер тәмле ризык куялар да шул ике кисәк арасына. Беренди вак хайван, анда куян кебегрәк, мәсәлән, тиен шул ризыгын алам дип, аякларын кыстыра да, шунда чыга алмыйча кала. Бәлки менә шундый капканнан бармак кыстыру андый сюжеты да килеп чыга. Шулай менә без әйткән идек, шүрәле ат өстендә йөргә ярата. Әйтеп китик, менә шул Индокитай якларында шулай менә борынгы кешеләр дуңгызны да ияләштерә башлаганнар. Бәлки шул орангутан һәм бутан маймыллар шул ияләшкән кабан дуңгыз өстенә утырып, шулай аларны урлаганнар. Менә шундыйрак фикер бар минем, хәтта менә хәзерге көндә дә анда Һиндстан, Индокитай тирәсендә яшәгән маймыллар, алар этләрне дә урлыйлар һәм ияләштерәләр. Шул этләрне еш кына туристларның анда камера, телефоннарын да урлыйлар. Бәлки шуңардан килеп чыккан бер сюжет. Шулай менә без беләбез, дуңгызлар, алар еш кына нидер пычракка чумалар, шул балчык белән буянып китәләр. Бәлки шуның белән, шул сумала белән буяу бәйле сюжетта килеп чыгадыр инде.
Бәлки менә борынгы кешеләр дә дуңгызның аркасына сумала шулай буяп маймылларны тотканнардыр. Ничектер исбатлап булмады бу версияны, әмма бүтән ничектер ниндидер аңлатма юк. Һәм менә шулай без әйткән идек, әмма Шүрәле судан курка дип, чынбарлыкта да менә орангутан дигән маймыл ул судан курка. Һәм менә гомумән кыргый маймыллар суга керергә куркалар икән, әмма менә зоопарк шартларында кешеләр маймылларны суда йөзәргә өйрәтә алалар икән. Вот менә андый бер күренеш бар икән. Һәм менә минем беләсезме, менә Юрий Ильич Березкинның шул фольклор җыю темасына кайтасым килә. Мин аның белән бераз языштым, һәм ул беләсезме, Шүрәле турында ниндидер андый төгәл мәгълүмат бирмәде дөресен әйткәндә, тикшерергә кирәк дип, эзләнергә дип, шулай дип язган ул миңа. Әмма ул үз карталарына доступ биреп, шунда эзләнергә, шундыйрак киңәш биргән. Һәм мин менә бераз төкенеп, кызык әйберләр таптым. Мәсәлән, менә бармак кыстыру хикәясен ул гомумән менә дөньяда кайда таралганын эзләп таптым мин. Күрәсез, бу сюжет андый Ауропада очрый, әмма күп кенә. Һәм менә бер дә андый көтелмәгән әйбер менә Америкада. Күрәсез, менә Калифорниядан бераз төньякка карасак, шул Канада чигендә менә күрәсез андый кызыл төсле нокталар бик күп очрый. Дөресен әйткәндә бер башкортыч бу. Һәм менә әйтеп киттек, Төньяк Американың индейцлары да алар ничектер бер тапкыр гына күченмәгәннәр, берничә дулкын булган. Бәлки менә бер соңгы андый күчен дулкыны вакытында да менә Себердән нидер андый халыклар күчкәннәр дә. Менә шул Тын океан ярлары буйлап шул Канада һәм АКШ дәүләтенең чигенә шулай алар күченгәннәр дә, һәм аларның мифологиясендә бу сюжет сакланган. Менә Себердә, анда төрки, монгол, маньчжур халыклары Себер урманнарына кергәннәр дә, һәм менә шул сюжет онытылган. Тик менә Магадан тирәсендә, Юкагиру мифологиясендә калган ул, Красноярск өлкәсендә Серкут мифологиясендә. Менә Ауропада менә бу сюжет яхшырак сакланган икән. Һәм шуннан тыш, менә Болтыр кушаматы белән бәйле хикәясен дә эзләп табарга туры килде. Һәм менә бу очракта да бер андый сәер ниндидер бер күренеш килеп чыкты. Чөнки аны ничектер менә инде Кытай белән дә ул бәйле түгел, Ауропа белән дә бәйле түгел. Шуңа нинди мәдәният белән аны бәйле була, бу сорау ачык кала. Бәлки ул, беләсезме, Скиф Сармат халыкларының бер мирасыдыр. Чөнки алар Һиндстанга да йөргәннәр, Себер халыклары белән дә аралашканнар, бәлки шулайдыр. Һәм ниһаять без инде нидер нәтиҗә ясый алабыз. Гомумән Шүрәленең алгарышы, тарихы миңа ничек күренә. Якынча менә 5000 елдан артык шул Һиндстан, инде Кытай тирәсендә яшәгән кешеләр, еш кына урманга йөргәннәр, һәм менә шул урманнарда маймыллар белән көрәшкәннәр, шул орангутан белән. Әйтеп китик, маймыллар алар бик көчле, алар белән көрәшергә бик авыр. Һәм шул ук вакытта борынгы кешеләр алар дуңгызларны да ияләштерделәр. Археологлар фикеренчә, шул инде Китай якларыннан хәзерге менә Монголия территориясенә күченүләр булды. Монда әйтеп киттек, тарихи чыганакларда бу мәгълүмат язылмаган, чөнки ул бик борынгы булган, 5000 елдан артык. Әмма бәлки шул вакыт
вакытта Шурали дигән персонаж шул Монголия тирәсенә килгәндер. Әмма монда тагы икенче версия килеп чыга. Бәлки соңрак, менә якынча 2000 ел элек буддизм аркылы, әйме шул хуннарга һәм бүтән күчмә халыкларга шул Шурали сюжеты килгәндер. Ну, ничек булса да, әйме шул күчмә халыклар, алар дуңгызны карамаганнар. Шул сәбәп аркасында халык фольклорында да дуңгыз урынына ат килә. Шуңа күрә күчмә халыкларның Шуралисе ул инде дуңгыз өстендә йөрми, инде ат өстенә утырып йөри. Ул инешләрдән курка, әмма әлегә ул менә бүрәнә эчендә үз бармакларын әле кыстырмый. Шул ук вакытта шул Шурали дигән персонаж, ничектер теге үз исемен алыштырып, ул Ауропага таба да китә. Бәлки шулай менә Шумер, борынгы грек мифологиясенә кереп, шунда циклоп булып китә дә. Һәм менә соңрак инде 4нче гасырда, беләсез инде, андый халыкларның андый бөек күченүе булган, әмма хуннар белән бәйле бер андый тарихи вакыйга. Хуннар Авропага килгәннәр, һәм менә бәлки шул вакытта хуннар белән бергә шул Шурали дигән персонаж да килгәндер. Һәм менә Кара диңгез ярларында шул хун мифологиясы һәм грек мифологиясы, алар бер-берсенә кушылып киткәннәр. Һәм менә шул вакыттан башлап Шурали да үз бармакларын бүрәнә эчендә кыстыра. Шул Балтыр кебек сюжетлары да барлыкка килә. Һәм менә шул хуннар заманында да Манси халкының Менква дигән персонажы да барлыкка килгән. Исегезгә төшерәм, дәреснең башында ук мин әйткән идем, Шурали ул андый комбинация, берничә андый компонентлардан күрәбез. Шул персонажның исеме һәм тасвирлавы ул күбрәк менә инде Китай, Һиндстан якларыннан килгән кебек тоела. Әмма хикәясе бәлки Ауропадан, шул грек мифологиясеннән, Кавказ тирәсеннән безгә кергәндер кебегрәк тоела. Һәм менә нәтиҗәдә шул төрле компонентлар бер-берсенә кушылып, нәтиҗәдә менә шундый бик кызык татар Шуралисе килеп чыга. Шуның белән тәмамлыйбыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.